Алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алхамдулиллахи раббил аламин. Ашхаду ан ла илаха иллаллах вахдаху ла шарика ла ва ашхаду анна Мухаммадан абдуху ва расулух саллаллаху алейхи ва аля алихи ва сахбихи аҗмаин. Раббым кем дигән э, дәресләребезне дәвам итәбез. Без сезнең белән алдагы дәресләрдә тәүхид турында өйрәндек. Тәүхиднең ничәгә бүленгәнен аңладык. Шулай ук гамәлләрнең кабул кылуының шартларын белдек. Һәм инде э, Аллаһтан башка гыйбадәтләргә табынучыларның гамәлләре, э, ягъни гамәлләренең бернинди дә кыйммәте, бернинди авырлыгы, әҗер-савабы юк икәнен һәм инде Шулай ук Аллаһтан башкаларга гыйбадәт кылучылар хәтта изге гамәл кылса да, аларның гамәлләренең бер файдасы юк икәнен сезнең белән сөйләштек. Бар тик тәүбә генә кылмасалар, бар гына тик тәүбә генә кылмасалар. Ярар. Әйттек, Аллаһ дидек. Бөтен галәмнәрнең Раббысы, бөтен э, кешеләрнең, җирләрнең, бөтен галәмнәрнең Раббысы Аллаһ, Раббы. Һәм әйттек, ул гына гыйбадәткә лаеклы зат. Һәм ул гына гыйбадәткә лаеклы. Ни өчен икәнлеген кыскача әйтеп үттек. Ярар, ярар. Ләкин Аллаһның барлыгына нинди дәлил бар соң? Менә Аллаһның, менә берәребездән сорыйлар икән, менә сез әйтәсез, Аллаһ Раббы бар дип. Аллаһның барлыгына нинди дәлил бар? Әйтә автор, Аллаһның барлыгына иң яхшы дәлил ул, кем әйтә? А? Ничек? Аллаһның барлыгына иң яхшы дәлил ул Коръән. Ул Коръән, без сезнең әйттек, пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям барлык пәйгамбәрләр могҗиза белән килде һәм безнең ахыргы пәйгамбәребез Мөхәммәд саллаллаһу алейхи ва саллям могҗиза белән килде, ул да булса Шул могҗизаларның бер могҗизаларның могҗизаларның берсе ул да булса Коръән, хәтта пәйгамбәребез үлгәннән соң да шушы могҗиза калды. Шуңа күрә Аллаһның барлыгына иң яхшы дәлил ул Коръән. Ул бит безгә бөек Аллаһның аятләре турында уйланырга әмер итә. Бөек Аллаһ бер аят китереп кенә үзенең барлыгын, барлыгына иң көчле дәлил китерә. Нәрсә дип әйтә Аллаһ? Әллә, әллә алар үзләреннән үзләре барлыкка килделәрме? Я инде үзләре барлыкка китерүчеләрме? Ягъни кеше әгәр Коръән аятләрен укый икән, аның мәгънәсен аңлап, тәфсирен аңлап, шушы Коръәндә Аллаһның барлыгына инде ул үзенә дәлил табачак. Ни өчен? Чөнки Аллаһ Субхану тәгалә төрле яктан дәлилләп үзенең барлыгына аятлар китерә. Аятлар китерә. Һәм шул аятларның берсе әйтте Аллаһ Раббыбыз, әллә алар үзләреннән үзләре барлыкка килделәрме? Кемнәр алар? Кешеләр. Ә я инде үзләре барлыкка китерүчеләрме? Шуңа күрә ниндидер нәрсәнең үзеннән үзен барлыкка килүе бу бит, бу бит. Мәсәлән, берәр кешегә килеп әйтсәк хәзер. Менә кара, Менә бу йортны күрәсеңме дип мин торган йортны. Менә иртәдән уянып киттем, үзеннән үзенә дә барлыкка килде дип әйтсә, нәрсә дип әйтәбез? Я инде кирпичләр, цементлар, агачлар, башка нәрсәләр, кадаклар алып кайтып аудардым да, шуны шартлаттым да, шуннан өй барлыкка килде дип әйтсә, ышанабызмы? Нәрсә дип әйтерләр? Бу кешенең акылы юк дип әйтерләр. Энем, сиңа больницага бара кирәк дип әйтерләр. Шулаймы? Бу бар тик бер йорт кына. Ләкин кешеләр бүген китапларда язалар, бу дөнья шушы җир шары, әле бу җир шары бу бөтен галәмнәрнең бер ноктасы гына. Карагыз, без белгән планеталар Марс, Юпитер, Сатурн, Ай һәм башкалар. Булар бар тик бер шушы безнең җиденче кат күкнең ахыргы кат күкнең бер өлеше генә. Һәм кешеләр әйттеләр, шушы бөтен галәм үзеннән үзе барлыкка килгән дип. Я инде җир шары ниндер шартлау барлыкка килгән дә, шуннан, шуннан шушы шартлаудан соң шундый түгәрәк җир, анда диңгезләр, анда агачлар үсә, анда яңгырлар, анда болытлар йөзә, кояш чыга, шул нәрсә барлыкка килгән дип. Бу бит инде тагын да ахмакрак фикер, фикер. Шуңа күрә ничек инде ул үзеннән үзе барлыкка килсен, шулаймы? Шуңа күрә бер генә черкине карагыз. Менә Аллаһны мин әйтмим инде кешеләр дип. Бер черки, бәләкәй генә бер иң зәгыйфь бер зат, бер черки. Шул бәләкәй генә черкинең эчендә, шул черки кешенең канын бер тешләүдә аның бөтен химический анализын билгели. Менә шул черкине генә барлыкка китереп карагыз. Шул бер черкине генә барлыкка китереп карагыз, хәтта чебенне барлыкка китерә алмаячаксыз. Моның турында Аллаһ Субхану Тәгалә Коръәндә Коръәндә әйтә. Шуңа күрә бер дәлилләрнең берсе Аллаһ әйтте, әллә алар үзләреннән үзләре барлыкка килделәрме? Я инде үзләре барлыкка китүчеләр, китерүчеләрме? Кеше үзен дә барлыкка китермәде һәм башка нәрсәләрен дә барлыкка китерә алмый. Җубайр Җубайр ибн э, Мутгим Аллаһ аннан разый булсын, разый булсын әйтте. Бер вакыт ахшам намазы вакытында мин пәйгамбәребезнең Ат-Тур сүрәсен укыганын ишеттем. Һәм пәйгамбәребез болай дип укыды. Ам хулику мин гайри шәйин ам хумул халикун. Ам халакус самавати вал арда бәл ла юкинун. Ам гиндакум хазаину раббика ам хумул мусайтирун. Әллә алар үзләреннән үзләре барлыкка килделәрме? Я инде үзләре барлыкка китерүчеләрме? Я инде алар күкләрне һәм җирне барлыкка китерделәрме? Юк. Чынлыкта алар ныклы фикерсез калганнар, мәхрүм ителгәннәр, алай дип уйлаучылар. Әллә Раббыңның хәзинәләре алардамы? Я инде алар үзләре хуҗамы? Шушы аятләренә җиткәч, ягъни э, Джубайр ибн, ибн Мутгим әйтә, шушы аятләрне пәйгамбәребез укыгач, әле вакытта Аллаһка ышанмый торган кеше була Джубайр ибн Мутгим. Минем йөрәгем өшеп китәргә әзер иде, ди. Минем йөрәгем өшеп китәргә әзер иде. Әл-Бухарида 4854 хәдистә килә бу. Бу аятлар Джубайрга шулкадәр тәэсир итәләр, хәтта ул алар йогынтысы сәбәпле ислам динен кабул итә. Ислам динен кабул итә. Шуңа күрә безнең бүген кешеләр ислам динен аңламыйлар, ислам диненә кермиләр. Ни өчен? Беренчедән, Коръән укылмый. Беренчедән, Коръән укымый, хәтта безнең бүген дәгъват мәйданында, дәгъват, ислам динен таратучылар кешеләргә Коръән укымыйлар. Кешеләргә Коръән укымыйлар. Ниндидер кешеләрнең сүзләрен, уй-фикерләрен укып, кешеләрнең башларын катырып утыралар. Шуңа күрә Коръән укырга кирәк. Чөнки Аллаһ шул Коръәндә кешеләргә үзенең барлыгын исбат итә. Кара син шушы аятларны укыгач, ничек инде син Аллаһка ышанмыйсың? Тагын бер тапкыр. Әллә алар үзләреннән үзләре барлыкка килделәрме? Я инде үзләре барлыкка китерүчеләрме? Я инде алар күкләрне һәм җирне барлыкка китерделәрме? Юк. Чынлыкта алар ныклы фикерсез калганнар, мәхрүм ителгәннәр. Әллә Раббыңның хәзинәләре алардамы? Я инде алар үзләре хуҗамы? Шуңа күрә кеше бит инде ул үзенә үзе дә хуҗа түгел. Кеше ул үзенә үзе дә хуҗа түгел. Мин, мин дип йөри күкрәк кагып. Ну ярар, Мин, әйт чәчләреңә үсмәсен. Үсмәсен чәчләр. Ой, менә син үзеңә хуҗа икән, чәчләрем үсмә диген. Тырнаклар үсмәсен, кисәргә кирәк булмаячак. Йөрәгең тукта дип әйт йөрәгеңә. Я инде туктаган йөрәккә, я туктама, тагын бер 10 ел тип дип әйт. Юк, юк, кеше үзенә үзе дә хуҗа түгел. Хәтта бер күзәнәге эшләргә туктаса тагын, ул шушы күзәнәкне эшкә, шушы күзәнәкне хәрәкәтләндереп җибәрә алмаячак, Аллаһның әмере булмаса. Шуңа күрә кеше үзенә үзе дә хуҗа түгел, ничек шуннан соң кеше уйланмый? Нигә соң галимнәр бу аятны китерделәр? Һәм Аллаһ менә шушы аятны кум кум кум. Нигә соң галимнәр бу аятны китерделәр? Һәм Аллаһ үзенең барлыгына дәлилләгән аятны иң көчле дә аят дип атадылар. Без барыбыз да кешеләр. Ә кешеләр хайваннардан нәрсә, нәрсә белән аерылып торалар? А? Акыл белән аерылып торалар. Шуңа күрә хәзер шушы дәрестә без кагыйдәләр турында сөйләрбез. Бер тамчы гына булса да акылга ия булган кеше аларны ишеткәч шул чак Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк дип әйтәчәк. Хәтта Аллаһка ышанмаган кеше шушы кагыйдәләрне ишеткәч, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юк дип әйтәчәк. Кондиционер кабызмы? Ишекләрен, тәрәзәләрен кондиционер кабыз. Таип. Тәүхид ар-рубубида өч кагыйдә бар, искә калдырыгыз. Тәүхид ар-рубубида өч кагыйдә бар. Беренче кагыйдә һәрбер гамәлнең аның башкаручысы бар. Һәрбер гамәлнең аны башкаручысы бар. Икенче кагыйдә, башкаручының бик зур куәте һәм берникадәр сыйфатлары бар. Һәм өченче кагыйдә, Һәм ниндидер эшне башкарырга кодрәте булмаган затка бу эшне башкаручы дип әйтеп булмый. Ниндидер эшне башкарырга кодрәте булмаган кешегә бу эшне башкаручы дип әйтеп булмый. Хәзер аңлатып үтәрбез һәрбер кагыйдәне. Беренче кагыйдә нинди идек? Һәрбер гамәлнең аны башкаручысы бар. Таиб. Беренчедән, һәрбер гамәлне, ягъни һәрбер гамәлнең аның башкаручысы бар. Әйтик, кемдер сезгә, мәсәлән, бер нинди, әйтик, алдыгызга 100 әфлисун китереп куялар. Менә берәр кешенең алдына 100 әфлисун китереп куялар. Димәк, бу гамәлне кемдер эшләгән. Бу бит әфлисун үзеннән үзе сиңа килеп чыкмаган. Димәк, без нәрсә аңлыйбыз? Бу гамәлне эшләүче бар. Шулаймы? Э, менә нәкъ шуның өчен Аллаһ әйтте. Әллә алар үзләреннән үзләре барлыкка килделәрме, я инде үзләре барлыкка китерүчеләрме? Шуңа күрә бу дөньяда һәрбер нинди генә нәрсә, нинди генә гамәл булмасын, бу гамәлнең башкаручысы бар. Машина бара икән, машинаның йөртүчесе бар. Әгәр дә табынга ризык килеп куя, китереп куя икән, бу ризыкны әзерләүче бар. Әгәр йорт салалар икән, йорт бар икән, димәк, бу йортны кемдер салган. Шулаймы? Шуңа күрә, әгәр берәрсе кешеләр үзләреннән үзләре барлыкка килгән дип әйтәләр икән, Без аңа бу мөмкин түгел дип җавап бирербез. Шулай кешеләр үз-үзләрен барлыкка китерү мөмкин түгел. Өченче җавап кына кала. Кешеләрне аларны барлыкка китерүчесе бар, үзеннән үзе бер нәрсә дә барлыкка килми. Үзеннән үзе бер нәрсә дә барлыкка килми. Шуңа күрә кешеләр, шушы галәмнәр, галә, галә, галәмнәр аны барлыкка китерүчесе бар, кум. Кум. Икенчедән, э, кум. Эш башкаручының бик зур куәте һәм берникадәр сыйфатлары бар. Әйтик, безнең каршыбызга 100 әфлисун килеп куйды. Димәк, бу 100 әфлисунны 2 яшьлек бала алып килеп куя аламы? Юк, алып килеп куя алмый. Димәк, бу бит 100 әфлисун, моны хатын-кыз да хәтта алып килә алмый. Аның бит авырлыгы бар. Димәк, моны алып килгән кеше аның көч, Куәте бар, аңладыгызмы? Таиб. Дәвам итәбез. Өченчедән, кемнең эш эшләргә көче юк икән, аңа ниндидер эшләр теркәп, сылтап, өстәү язу э, булмый. Мәсәлән, кемдер 100 кило әфлисуны 2 яшьлек малай алып килде дип әйтә икән. Без моны дөрес түгел дип әйтәбез. Без моны дөрес түгел дип әйтәбез. Шуңа күрә шушы кагыйдәне истә калдырырга кирәк. Беренчесе нәрсә? Һәрбер гамәлнең эшләүчесе бар. Икенчесе, бу гамәлне эшләүче, аның ниндидер сыйфатлары, көч-куәте бар. Өченчесе, бу гамәлне эшләмәгән кешегә бу гамәлне эшләгән дип әйтергә ярамый. Мәсәлән, кешеләрне кем барлыкка китерде? Аллаһ барлыкка китерде. Аллаһның көч-куәте бар. Ал кешеләрне барлыкка китермәгән кешегә без бит Аллаһны кешеләрне барлыкка китерүче дип әйтә алмыйбыз. Шуңа күрә кешеләр бүген ниндидер потларга, Аллаһтан башка илаһларга гыйбадәт кылалар. Ни өчен гыйбадәт кылалар? Алар нәрсәдер барлыкка китерә дип, алар нидер булдыра алалар дип бу гамәлдә. Алар аны булдыра алалармы? Юк, булдыра алмыйлар. Алар аны булдыра алмыйлар. Шушы кагыйдәләр аша Аллаһ кешеләргә мөрәҗәгать итә. Беренчедән, Аллаһ әйтә, Әйт, Аллаһка һәм аның сайлап алынган колларына мактау! Кем күкләрне һәм җирне барлыкка китерде һәм күктән сулар җибәрде? Аның су ярдәмендә без искиткеч бакчалар үстердек. Сез аларда бакчаларда агачлар үстерә алмас идегез. Димәк, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырлык иләһ бармы? Аллаһ шуннан соң Аллаһтан башка гыйбадәт кылырлык иләһ бармы? Юк. Ләкин алар хаклыктан читкә тайпылалар. Ләкин алар хаклыктан читкә тайпылалар, ди Аллаһ Раббыбыз. Ән-Нәмл сүрәсе 59-60 аятлар. Шулай ук Раббыбыз Ән-Нәмл сүрәсендә әйтә, э, икенче кагыйдәгә килгәндә, бөек Аллаһ әйтте, кем күкләрне һәм җирне барлыкка китерде? Һәм күктән сулар җибәрде. Һәм аның су ярына без искиткеч бакчалар үстерек, сез аларда агачлар үстерә алмас идегез. Бер җир, бер су. Бер җир, бер су. Шушы бер җирдә, шушы бер бакчада төрле үләннәр үсә. Алма үсә, карлыган үсә, кура җиләге үсә. Бер җирдә, бер суда кем аларны үстерә? Кем аларны, кем шушы карлыганны уйлап тапты? Кем шушы алманы уйлап тапты? Кем шушы кузгалакны, җиләкне, башка үләннәрне бер җирдә, бер судан үсәләр? Шуннан соң ничек кеше Аллаһка ышанмый? Шуннан соң кеше ничек Аллаһка уйланмый? Кешеләр бер агач булса да үстерә алмас иделәр. Кем генә булмасын, пәйгамбәр булсынмы ул, пәйгамбәр булсынмы ул, фәрештә, Мәрьям улы Гайсә, я инде берәр пот сынанмы, әйтик, Будда мәсәлән. Әллә алар агачлар үстерә аламы? Бөек Аллаһ Раббыбыз әйтте, Әфраайтум ма тахрусун? Ә антум тазрагунаху ам нахну заригун? Сез үзегез чәчкән әйберләрне күрдегезме, ди Раббыгыз әйтә. Сез аларны тишелеп чыгарга мәҗбүр итәсезме? Я инде безме? Шуңа күрә бер гектар җир, мәсәлән, менә авыл хуҗалыгында 100 гектар, 1000 гектар җир чәчәләр. Бер гектар җиргә 5 миллионнан артык бөртек бодай чәчелә. Я инде арпа 4 миллион ярым. 5 миллионнан артык бөртек арпа чәчелә. Бар тик бер гектар җиргә генә. Кем аларын тишендереп чыгара? Син аны җиргә чәчтең. Кем аңа көч, куәт бирә, җан бирә, кем аларын тишендереп чыгара? Кемдер әйтергә мөмкин, агачлар бит һәм шулай ук игеннәр бит орлык чәчкәч, ягъни орлык чәчкән аркасында үсә дип. Юк. Без бары тик орлык кына чәчәбез. Ә кем аны үстерде? Кем аны үстерде? Кем ул орлыктан үсенте чыгарды? Әллә син җир астына кереп, шул орлыкны кулың белән ачып, үсентесен тартып чыгардыңмы? Әллә инде аны Аллаһ чыгардымы? Бу турында уйланыгыз, Аллаһ бит әйтте, Инна фи халкис самавати вал арди ва ихтилафил ләйли ван нахари ла аятин ли улил әлбаб. Хакыйкатьтә күкләрне һәм җирне барлыкка китерүдә, шулай ук төн һәм көннең алмашуында акыллы кешеләр өчен билгеләр бар. Гыймран сүрәсе 190 нчы аять. Шуңа күрә уйлан, Аллаһ бит әйтте, Әллә алар Коръән аятләре турында уйланмыйлармы? Йә инде аларның йөрәкләрендә йозаклармы? Мөхәммәд сүрәсе, 24 нче аять. Шуңа инде кайбер кешеләргә әллә нинди дәлилләр китерсәң дә, алар Аллаһка ышанмыйлар. Ягъни ал уйланган кешеләр өчен бу дәлилләр җитә. Шушы күкләргә, шушы көн белән төннең алмашуына, көн саен кояш чыга, яңгырлар килә, болытлар йөзә. Шушы синергия, шушы бер һәрбер нәрсәнең бер-берсенә туры килүе, һәрбер нәрсәнең үз вакытында булуы, кыш, яз, көз. Шуны уйланыр өчен акыл булган кешегә уйланыр өчен, йөрәгендә йозакмаган кешегә бу җитә. Ләкин Аллаһка ышанмаган кешегә син мең дәлил алып килсәң дә, алар Аллаһка ышанмыйлар. Хәтта күктән фәрештә төшсен, күктән фәрештә төшсен, алар Аллаһка ышанмыйлар. Пәйгамбәребез вакытында саллаллаһу алейхи ва сәлләм Курайш, курайшитләр, мөшрикләр килеп әйтәләр. Ярадылар, Мөхәммәдләр, без синең артыннан барачакбыз. Сиңа иярәчәкбез. Шушы күкне, шушы айны уртага яр. Айны уртага яр. Шуннан соң пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм Аллаһтан сорый. Һәм Аллаһ пәйгамбәребезнең догасына җавап бирә. Курайшитлар җыелалар һәм пәйгамбәребез э, Аллаһның, ягъни Аллаһ субхана тәгалә шушы курайшитлар арасы курайшитлар алдында айны уртага яра. Бер ягын бер якка куя, бер ягын бер якка куя. Нәрсә дип әйтәләр курайшитлар? А? Нәрсә дип әйтәләр? Ышаналармы? Юк. Пәйгамбәребез Мөхәммәд безне сихерләде диләр. Мөхәммәд безне сихерләде диләр. Хәтта сәфәрдә булган кешеләр, сәфәрдә, еракта булган кешеләр шушы айның икегә ярылганын күрәләр. Кайтып Мәккәгә шуны туры сөйлиләр. Ышаналармы? Юк, ышанмыйлар. Шуңа күрә Аллаһка ышанмаган кешегә хәтта син 1000 дәлил китерсәң дә, ул аңа ышанмаячак. Ул аңа ышанмаячак. Бөек Аллаһ шулай ук бу кагыйдәләргә күрсәтеп әйтте, шушы өч кагыйдәгә. Кем җирне торак итеп ясады? Аның ярыкларыннан елгалар үткәрде, какшамас таулар торгызды һәм диңгезләр арасында киртәләр булдырды. Әллә моны Аллаһтан башка берәр иләһ ясадымы? Юк. Ләкин күбесе моны белми. Шуңа күрә карагыз бу җирне, сөбханаллаһ. Шушы җирдә басып йөрибез, йоклыйбыз, ятабыз, шуннан күпме файда алабыз. Шуннан үләннәр үсә. Елгалар ярылып, шуннан елгалар ага. Бер елга йөзәр километр бер якка агып, шуннан борылып икенче якка агарга мөмкин. Кем аларны агыза? Капма-каршы якка агарга мөмкин. Кем шушы елгаларны агыза? Карагыз диңгезләрне. Карагыз ул диңгезләрне, субханалла. Аллаһ шушы диңгезләргә киртәләр куйды, әйтә аятьтә. Кем диңгез якларына барган, биядә машинада сәяхәткә чыккан кешеләр күрә. Диңгездән үткәннән соң, ничәдер километрдан соң обязательно зур-зур таулар калкып чыга. Нәрсә ясый Аллаһ? Шушы диңгезләргә киртәләр ясаган. Әгәр шушы киртәләр булмаса, диңгезләр чыгып ярларыннан бөтен кешеләрне һәлак итерләр иде. Карагыз ул тауларга! Син бүген басып йөрисең горурланып, әллә син шушы таулардан, Аллаһ ясаган таулардан да биек була алмыйсың бит. Кара син ул тауларга, меңәр, унар мең кило, сигезәр мең километр кем аларны җиргә бастырып куйды? Әле тауның өске өлеше генә, бәләкәй өлеше, иң зур өлеше кайда? Җир астына казык шикелле кагып, Аллаһ җирләрне беркетте. Ничек шуннан соң кеше уйланмый? Ничек? Әллә син шулай итеп бер шартлау барлыкка килгән дә, шушылар бөтен нәрсә, шушы диңгезләр, елгалар, таулар барлыкка килгән дип уйлыйсыңмы? Бу ахмак фикер. Бу ахмак фикер. Таеп. Шулай ук Раббыбыз әйтте, Әммә юҗибул муттарра иза дааху ва якшифу суа ва яҗгалукум хуляфаал арди а илахун мааллах. Калилән ма тәзәккәрун. Мохтаҗлыкта, авырлыкта булган килеш дога кылганда кем аның догасына җавап бирә бу кешенең? Яманлыкны юк итә һәм сезне җирнең варисләре итә. Әллә моны Аллаһтан башка берәр иләһ ясыймы? Үгет-нәсихәтне бигрәк аз искә аласыз. Шуңа да инде кеше авырлыктан чыгар көче калмагач, кемгә ялвара? Аллаһка ялвара. Хәтта Аллаһка ышанмаучы кеше инде инде бөтен сәбәпләрен кылганнан соң ике кулын күтәреп кемгә ялвара? Аллаһка ялвара. Һәм Аллаһ әйтә, авырлыкта булган кешенең догасына кем җавап бирсен ди. Шуңа күрә, әгәр кешенең авырлыгы булды икән, ул беренче нәрсә эшләргә тиеш? Иптәшенә шалтыратыргамы? Үзенең абыйсына шалтыратыргамы? Знакомыйларына, больниска нәрсә эшләргә тиеш? Аллаһка ялварырга тиеш. Шуңа күрә килә, ялгышмасам, Ибн Базга киләләр, бер вакыт бер кеше килеп әйтә, менә мин ди, авырлыкта ди, без авырлыкта ди, безнең өчен дога кыл әле ди. Һәм ул аңа рахималлаһ шушы дога, шушы аятны укый. Әмма юджибул муттарра иза дааху. Авырлыкта булган кешенең догасына кем җавап бирсен, Аллаһтан кала. Шуңа күрә авырлыкта булган кешегә иң беренче Аллаһ җавап бирәчәк. Һәм ул Аллаһка дога кылуга кылырга хаклырак. Хаклырак. Шулай ук Раббыбыз әйтте, Әммә яһдикум. Карагыз бу аятләрне. Бу аятлар, бу аятлар Аллаһның барлыгына дәлил булып торалар. Исбат итәләр. Бу аятлар иман күтәрәләр. Аллаһ Раббыбыз әйтте, Әммә яһдикум фи зулуматил барри әл-бахри ва ма юрсилу рияха бушра бәйнә ядәй рахматихи ә иләһун мәгаллаһи тәгалә Аллаһу амма юшрикун. Кем сезне җирнең һәм диңгезнең караңгылыгы аша туры юлдан алып бара? Һәм җилләрне үзегез үзенең рәхмәте турында яхшы хәбәрләр белән җибәрә. Әлә моны Аллаһтан башка берәр иләһ булдырамы? Аллаһ аңа тиңдәш китергәннәрдән өстен. Шуңа күрә Аллаһ аңа тиңдәш китергәннәрдән өстен. Ни өчен Аллаһ аңа тиңдәш китергәннәрдән өстен? Кем җавап бирә шул сорауга? Без моның турында ничә дәрес әйтәбез? Ни өчен Аллаһ аңа тиңдәш китергәннәрдән өстен? Ни өчен? А? Ничек? А? Чөнки Аллаһ чөнки Аллаһ ул чөнки Аллаһ ул гыйбадәткә лаеклы. Һәм Аллаһ аңа шушы без әйткән нәрсәнең барысын да булдыра ала. Ләкин бу аңа тиңдәш китергән потлар, иләһләр бит бер нәрсә булдыра алмыйлар. Аллаһ бар нәрсәне булдыра ала. Шуңа күрә Аллаһ өстен. Шуңа күрә килә гарәпләрдән бер вакыт бер гарәпләр өендә инде бөтенесе ислам кабул кылганнан соң бу әтиләре потка табына торган була. Әтиләре потка табына торган була. Ялгышмасам, бу сәхабәләр вакытында була. Шуннан соң болар моны әтисенең шушы потка табынуының юк бер кирәкмәс гамәл икәнен аңлатыр өчен шушы потның, шушы ул үзе ясаган потның бер нәрсә эшли, бер нәрсә булыша да алмаганын аңлатыр өчен шушы потны урамга чыгарып томыралар. Әтиләре күрмәгәндә. Тузанга. Шуннан соң әтиләре бу потны тапканнан соң сүгенә-сүгенә, әрли-әрли кычкырып шушы потны тузаннан кагып, чистартып кире кайтарып куя һәм табына башлый. Шуннан соң күпмедер вакыттан соң моның балалары тагын шул потны алып пычракка ыргыталар. Шуннан соң әтиләре табып тагын шул потны чистартып, җуып, кире кайтарып куя һәм табына башлый. Һәм өченче тапкыр тагын шул потны алып, хайван тизәгенә, терлек тизәгенә сылап, төрле пычрак тизәккә, нәҗескә сылап калдыралар. Шуннан соң әтиләре моны күргәннән соң башына хаклык килә. Хаклыкны йөрәгенә хаклык керә. Әйтә, кара инде син моны ди. Шушы үзен дә шушы нәҗистән, пычрактан Саклый алмаган потка мин бүген табынаммы дип Аллаһка гыйбадәт кылдыра. Шуңа күрә без бу әсәрне тыңлап, хикәяне тыңлап гаҗәпләнәбез. Ләкин хакыйкатьтә бүген без үзебез шушы акылсыз гамәлләрне эшлибез. Мисал өчен, безнең җирлектә таралган кеше күз элеп куя. Күз тиюдән саклар өчен. Баланың башына балан тәлгәше куялар, күз тиюдән саклар өчен. Соң син шушы балан тәлгәшен алып авыз белән чәйнәп төкерсәң дә бит ул үзенә булыша алмый. Ничек инде ул шушы баланы саклый аласың? Кая синең акылың? Я инде ниндидер тимер даганы ишеккә элеп куялар, ниндидер чәнечкеле үләннәр элеп куялар, шайтан кермәсен дип, сакласын дип. Соң син бит боларны җомарлап, бәдрәфкә җуып төшерсәң дә, алар үзләрен дә саклый алмыйлар. Ничек инде син шуңа ышанасың, кая синең акылың? Һәм шуның сыман төрле-төрле бүген җыен э, ырым, ышанулар ул бездә дә таралган. Шуңа күрә без э, тәүхид ияләре аңларга тиешбез. Аллаһтан башка бер нәрсә дә булыша алмый. Аллаһтан башка бер нәрсә дә сиңа файда да, зарар да китерә алмый. Нигә син бу бакаларга, күзләргә, балан тәлгәшләренә, төрле бөтиләргә, башка нәрсәләргә нигә син аларга табынасың? Бу бит ахмак гамәл. Бу бит ахмак гамәл. Нигә син уйланмыйсың? Нигә син уйланмыйсың? Хәтта син шушы син табынган һәрбер нәрсәне кереп, кеше тизәге белән бизәп куйсаң да, сылап куйсаң да, алар хәтта үзләрен шуннан да саклый алмаячаклар. Үзләрен шуннан да саклый алмаячаклар. Һәм сиңа бер нәрсә эшли алмаячаклар. Аңладыгызмы? Баракаллаһу фикум. Тайиб, дәвам итәбез. Шулай ук Раббыбыз әйтә, Әммә ябдәул халка сумма югыйдуху. Һәм шулай ук э, дәвам итеп әйтәбез, яра без әйттек күзләр, ә күзләр турында әйттек, төрле бөтиләр турында әйттек. Ә бүген бар шундый кешеләр барып үлгән кешеләргә гыйбадәт кылалар. Барып үлгән каберләрдән сорыйлар. Төрле имамнардан сорыйлар. Бу бит ахмак гамәл. Бу бу гамәл сиңа файда китерү түгел, бу гамәл сиңа бар тик зыян гына китерә. Зыян гына китерә. Чөнки пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кем үзенең йөрәген берәр нәрсәдән бәйли икән, Аллаһ аны, Аллаһ аны шул нәрсәгә калдырачак. Менә бәйләдең үзеңнең йөрәгеңне шушы күз белән, Аллаһ сине шушы күз белән калдырачак. Ә бу күз сине, сине сиңа булыша да алмаячак, сине саклый да алмаячак. Һәм сиңа файда да китерә алмаячак. Менә ышандың шушы дага сине, шушы чәнечкеле үлән сине саклый дип. Менә ышандың сине шушы имам, шушы үлгән кеше саклый дип. Менә ышандың синең балаңны шушы ниндер агач ботагы саклый дип. Аллаһ сине шуның белән калдырачак. Аллаһ синең балаңны шушы балан тәлгәше белән калдырачак, үзенең ярдәменнән аерып. Ләкин сиңа бу балан тәлгәше ярдәм дә китермәячәк һәм сиңа сине зарардан да саклап кала алмаячак. Шуңа күрә йөрәгеңне кем белән бәйләргә кирәк? Аллаһ белән бәйләргә кирәк. Йөрәгеңне Аллаһ белән бәйләргә кирәк. Шулай ук Раббыбыз әйтә, Әмма ябдәул халка сумма югидуху ва ма ярзукукум минәс сама вәл арди ә илахун мәгаллаһ. Кул хату бурханакум ин кунтум садикин. Кем махлукның иң элек барлыкка китерде? Адәм баласын. Адәмне кем беренче барлыкка китерде? Кем барлыкка китерде? Аллаһ барлыкка китерде. Ә шуннан соң ан, шуннан соң аны яңадан торгыза һәм сезне күктән һәм җирдән ризыкландыра. Әллә моны Аллаһтан башка берәр иләһ булдырамы? Әйт, әгәр сез дөресен сөйләсәгез, үз дәлилләрегезне китерегез. Кем кешеләрне барлыкка китерде? Кем сине ризыкландыра? Гаҗәпләнәсең, бала туа, бала туа, бер нәрсә эшли алмый, сөйләшә алмый, кыймылдый алмый. Аллаһ аны ризыкландыра. Аллаһ инде аны ризыкландыра. Шул бала туа, эчтән ана карныннан чыгып, күкрәккә кую белән шул күкрәк сөтенә үрелеп шуны имә башлый. Кем аны өйрәткән шулай эшләргә? Бүген хәтта зур кешене имергә куйсаң, ул аны ими белмәячәк. Шул бала, әле туган бала телләрен, авызларын дөрес итеп куеп, шул имине суыра башлый. Кем аны өйрәтте, кем аны ризыкландыра? Әллә нинди авыру-авыру кешеләр бар, гомер буе 60-80, кем аларны ризыкландыра? Шуңа, шуңа күрә шулай ук Аллаһның барлыгын дәлилләп торучы аргументлар кеше үтә торган гаҗәеп заманнар. Кеше башта мәни тамчысы булган, аннан соң кан төере, шуннан соң тән кисәге һәм шуннан соң аны җанландырганнар. Аллаһ Субхану тәгалә әйтте: "Ва лакад халакнал инсана мин сулалатин мин тин". Хакыйкатьтә без кешене кызыл балчыктан яраттык. Сумма җәгальнаху нутфатан фи карарин макин. Шуннан соң без аны ышанычлы урынга урнаштырдык, ягъни ана карынына. Сумма халакна нутфата галакатан. Аннан соң без тамчыдан кан төере булдырдык. Фәхалакнал галаката мудгата, аннан кан төереннән чәйнәлгән ит кисәге иттек. Фәхалакнал мудгата гизаман фәкәсәүнал гизама ләхмән, аннары шул кисәктән сөяк булдырдык һәм соңыннан сөякләрне ит белән капладык. Сумма аншәнаху халкан ахара фәтәбәрәкаллаһу әхсәнул халикин. Шуннан соң без аны башка бер икенче халык итеп үстердек. Иң яхшы барлыкка китерүчеләрдән булган Аллаһка мактау. Шуңа күрә менә бу кешенең ана карнында үткән этаплары. Һәм бүген моны табиб галимнәре инде төрле УЗИлар аша карап, башка җиһазлар аша карап моны исбатлыйлар. Иң беренче кеше бер җирәнгеч бер мәни сурәтендә була. Шуннан соң кан бөртегенә әйләнә. Шуннан соң кан бөртегеннән чәйне, бер ит кисәге, чәйнәлгән ит кисәгенә әйләнә. Шуннан соң Аллаһ аңа сөякләр бирә. Сөякләрдән соң гына бу сөякләрне ит белән каплый. Һәм бу инде Коръәндә 1400 электән 1400 элек инде язылган. Ул вакытта бит УЗИлар булмаган. Шулай ук Аллаһ Раббы шо, әйе, шуннан соң кеше үсә, шәһәрләр төзи башлый, пароходлар һәм самолетлар белән идарә итә һәм башкасы. Бер мәни тамчысыннан барлыкка килгән кеше бөтен илне җимерә ала, яисә шәһәрләр төзи ала. Һәм бу Аллаһның мәхлуклары. Бу бары тик Аллаһның бер мәхлуклары. Бөек Аллаһ барлык мәхлукларны да сыңарлы килеш барлыкка китергән. Ягъни парлы иттереп. Һәм бу шулай ук Аллаһның көч-куәтенә дәлил. Хәтта кечкенә генә атом кисәге дә ике өлештән тора, протон һәм нейтрон. Бөек Аллаһ көн һәм төнне барлыкка китергән, һәм тәүлекләр бер-берсен тиң, тигез, тәүлекләр бер-берсенә тиң, тигез. Беркайчан да әле бер тәүлектә 25 сәгать, ә икенчесендә 23 сәгать булганы юк. Бөек Аллаһ әйтте, Иннә фис-сәмәвати вәл-арди ләаятин лил-муъминин. Хакыйкатьтә күкләрдә һәм җирдә мөэминнәр өчен галәмәтләр бар. Көн саен бер көн күпме? 24 сәгать. Меңәр ел 24 сәгать. Кояш минутына минута үз вакытына чыга. Үз вакытында бата. Бер, бер кашына да кояшның бер сәгатькә соңга калып чыкканы юк. Кем боларны барысын да барлыкка китерә? Бер бар нәрсә үз башына чыгып, бер кашында бер кашында көн белән төн бер бергә чыкмыйлар. Аңлыйсызмы? Шуңа күрә хәтта мәсәлән самолетлар очалар, поездлар очалар. Бу самолетлар бер-берсенә бәрелмәс өчен, һәрберсе үз вакытына чыгып, үз вакытына төшер өчен алар белән кеше идарә итә. Әле әгәр, әгәр кешеләр идарә итмәсә, диспетчерлар идарә итмәсә, алар оча алырлар иделәрме? Хәтта ниндидер диспетчерның ялгышу аркасында поездлар бәрелеп кешеләр үләләр. Ә бу галәмнәр һәрберсе үз минутында, бер секундында кыш, җәй, кояш чыга, агачлар үсә, игеннәр өлгерә. Кем боларны, кем боларны? Хәтта шул игеннәр чәчәк атканда температуралар үзгәреп, шунда серкәләр коела. Кем боларны барысын да идарә итә? Әлбәттә, Алла. Һәм бүген болар үзләреннән үзләре кыймылдыйлар. Бу ахмак, ничек шуңа хәлә, ничек шуңа шуның кадәр кешенең шуны әйтергә көч-куәте җитә? Көч-куәте җитә, субханалла. Таиб, дәвам итәбез. Шулай ук Раббыбыз әйтте, Ва фи халкикум ва ма ябуссу мин даббатин аятун ликауми юкинун. Сезнең барлыкка килүегездә һәм җир өстендә таратылган җан ияләрендә инанганнар өчен галәмәтләр бар. Шулай ук Раббыбыз Әйе. Даббатин аятун. Тайб. Сезне барлык ва фи халкикум, сезне барлыкка китерүдә, ва ма ябуссу мин даббатин аятун ликауми юкумин, сезне барлыкка килүегездә һәм җир өстендә таратылган җан ияләрендә, башка хайваннарда инанганнар өчен галәмәтләр бар. Шулай ук Раббыбыз әйтте, Вахтилафил ләйли ван нахари ва ма анзалаллаху минас самаи мин ризкин фа ахья бихил арда бa'да маутиха Вә тасрифир рияхи аятун ликауми ягъкилун. Төн һәм көннең алмашуында, Аллаһ күктән су иңдереп һәм шуның сәбәпле үлгән җирне терелтүдә, җилләр җибәрүендә акыллы фикерләүчеләр кешеләр өчен галәмәтләр бар. Әнә ма кумту иҗлис. Әнә ма культу иҗлис. Кум. Кешеләр өчен галәмәтләр бар. Тилкә аятуллаһи натлуху натлуха галәйкә билхак. Фәбиәйи хәдисин бәгъдаллаһи вә аятихи юъминун. Менә ул без сиңа хаклык белән укый торган Аллаһның аятләре. Аллаһ турында сөйләнгән хикәядән соң һәм аның аятләреннән соң нинди сүзләргә алар ышанырлар икән? Бөек Аллаһ табигатьне кешеләргә буйсындырды. Ул төрле-төрле телләр барлыкка китерде. Кешеләрнең ике аягы, ике кулы, башы, ике күзе, ике колагы, борыны һәм авызы бар. Әмма тиреләре төрле төстә. Тиреләре төрле төстә. Күз төсе һәм күз ерыгы төрле һәм башкасы. Әллә бу галәмәтләр Аллаһның барлыгына ишарә түгелмени? Шуңа да карамастан Аллаһ барлыгын инкар итүчеләр бар. Шуның белән бергә алар йөрәкләрендә Аллаһның Аллаһны беләләр. Аллаһ, ягъни хәтта Аллаһны инкар иткән кешеләр куми. Алар Аллаһ барлыгын беләләр. Ләкин аларның тәкәбберлекләре моның турында э, Аллаһны кабул итәргә аларга комаучалый. Аллаһ Раббыбыз әйтте, э, ягъни Фиргаун, Фиргаун кавымы турында, Фиргаунны һәм Фиргаун артыннан иярүчеләрне тасвирлап Аллаһ Раббыбыз әйтте, Алар, ягъни Аллаһ бит Фиргаунга кемне җибәрде? Муса галәйһиссәламны җибәрде. Аятлар белән, могҗизалар белән. Һәм Аллаһ әйтте, алар. ягъни Фиргаун һәм аңа иярүчеләр, Муса сөйләгәнне тәкәбберлек һәм гаделсезлек белән кире кактылар. Йөрәкләрендә аның, ягъни Мусаның сүзе хаклыгына ышанган булсалар да. Кара инде җирдә бозык таратучыларның ахыры нинди иде. Фиргаун ышандымы Мусага? А? Йөрәгендә ышанды. Белде ул аның Аллаһның илчесе икәнен. Ләкин аңа тәкәбберлеге Мусаны кабул кылырга комачаулады. Чөнки Аллаһ Фиргаунны батыргач суда, авызына су тулгач, нәрсә диде Фиргаун? Аманту нәрсә? Бирабби Муса, Бану Исраил. Мин ди Мусаның Аллаһын Раббысына иман китердем ди үлгәндә. Белде ул аны, ләкин аның тәкәбберлеге комачаулады. Шуның шикелле бүген дә күп кешеләр Аллаһның барлыгын белә, аңлый, ләкин нәрсә? Тәкәбберлеге комачаулый. Ләкин монда бу кешеләр өчен Аллаһ нәрсә әйтте? Кара инде, диде. Җирдә бозык таратучыларның ахыры нинди иде? Нинди ахыры иде ахыры Фиргавеннең? Аллаһ аны су астында батырып үтерде. Батырып үтерде. Шуңа күрә Аллаһка ышанмаучы йөрүчеләргә ахыры ахыры әҗәле куркыныч булуы мөмкин. Аллаһ сакласын. Шуңа күрә дәвам итәбез. Пәйгамбәрләр шушы кагыйдәләр белән шулай ук Аллаһ барлыгын исбатладылар һәм Коръәндә Аллаһ аларның сүзләрен китереп әйтә, Әллә инде сез Аллаһта шикләнәсезме? Күкләрне һәм җирне барлыкка китерүче дә, Ибраһим сүрәсе 10 нчы аять. Бөек Аллаһ Ибраһим белән Намрудның әңгәмәсе турында сөйләде. Ягъни бер вакыт Ибраһим галәйһиссәлам вакытында Намруд исемле патша, ә? Нәмруд исемле патша э, Ибраһим галәйһиссәламны чак Ибраһимны галәйһиссәлам чакырып, аның белән бәхәсләшә башлады. Чөнки бу патша үзен мин Аллаһ дип әйтә иде. Мин Аллаһ дип әйтә иде һәм Ибраһимны чакырып әйтте: "Син миннән башка башка Аллаһ бар дип әйтәсеңме?" Һәм аның белән бәхәсләшә башлады. Һәм Аллаһ субхана тәгалә бу бәхәсне Коръәндә китереп әйтә, Әләм тара иләлләзи хаҗа Ибраһима фи раббихи ан атаху Аллаху мулька из кала Ибраһим раббиялләзи юхйи ва юмит. Әллә син белмисеңме? Аллаһ аңа патшалык биргәне өчен, ягъни монда Намруд турында сүз бара. Ибраһим белән Раббысы турында сүз көрәштергән кешене. Ибраһим аңа әйтте, Минем Раббым ум ул дөньяга китерүче һәм үтерүче. Ул әйтте, ягъни Нәмруд, Мин дә бит гомер бирүче һәм үтерүче. Ягъни Ибраһим галәйһиссәлам Нәмрудка әйтә, Минем Аллаһ ди, ул терелтүче һәм үтерүче. Син кем соң ди? Шунда Нәмруд, бу кәфер, э, төрмәдә булган, тоткынлыкта булган ике кешене китерергә әмер итә. Ике кешене китерергә әмер итә һәм әйтә, берсен үтерегез ди, берсен исән калдырыгыз ди. Әмер бирә. Берсен үтерәләр, берсен исән калдыралар ди. Шуннан соң әйтә, менә бит ди, мин дә менә терелтүче һәм үтерүче ди. Шуннан соң Ибраһим галәйһиссәлам әйтә, Кала Ибраһим фа инналлаһа яти бишшамси минәл мәшрик фәти биһа минәл мәгриби фабухитәлләзи кәфәр валлаху ла яһдил каумаз залимин. Шуннан соң Ибраһим галәйһиссәлам әйтте, минем Раббым ди, кояшны ди, көнчыгыштан чыгара. Кояшны каян чыгара? Көнчыгыштан. Әгәр син Раббы булсаң, кояшны көнчыгыштан түгел, каян чыгар ди? Көнбатыштан чыгар ди. Фәбухитәлләзи кәфәр. Шуннан соң шушы дәлилне китергәннән соң бу Аллаһка ышанмаучы патша сүзсез кала. Бу Аллаһка ышанмаучы патша сүзсез кала. Шулай ук э, имамнар да шул юлны тоттылар. Бер вакыт Индиядә Индиядәге дәхриләр, атеистлар Аллаһның барлыгы турында сүз көрәштерер өчен имам Әбу Ханиф янына киләләр. Имам Әбу Ханиф янына, ягъни Аллаһка ышанмаучылар имам Әбу Ханиф янына киләләр. Әбу Ханиф рахимахуллах бик акыллы була. Ул аларга берничә көннән соң килергә кушты һәм алар ризалаштылар. Шуннан соң алар килеп әйттеләр, Нәрсә әйтәсең инде безгә? Һәм э, Абу Ханифа җавап бирде, Минем уйларым тауар белән тулган бер кораб турында иде. Шушы кораб диңгез киңлеген кисеп, причалга килеп туктаганчы һәм аның тауарлары бушатылганчыга хәтле йөзде. Корабта капитан да, йөкчеләр дә юк иде, ди. Ягъни Абу Ханиф әйтә, мин ди бер кораб турында уйлыйм, ди. Үзе аның капитаны да юк, грузчиклары да юк. Үзе килеп портка туктады, аның бөтен товарлары үзеннән үзе төште дип бу ниләргә сөйли? Аллаһка ышанмаучыларга сөйли. Алар әйттеләр, син чыннан да шулай уйлыйсыңмы? Абу Ханифа әйе диде. Шул вакыт алар әйттеләр, син акылдан язгансың бит. Син акылдан язгансың бит, кораб аны йөртүчесез йөзә алмый һәм товарлары да йөкчеләрсез төшә алмый. Һәм шунда Абу Ханиф рахимахуллах әйтте, ә сезнең акылыгыз кая соң? Шушы күкләр, кояш, ай, йолдызлар, таулар һәм кешеләр барлыкка китерүче бар була аламы? Барлыкка китерүчесез, идарә, идарә итүчесез була алалармы? Шул чак бу кешеләр имам аларга үз акыллары аша мөрәҗәгать иткәнен аңлап алдылар һәм аңа каршы килә алмадылар. Тәмам. Бер вакыт имам Маликтән Аллаһ барлыкка дәлил сорадылар. Һәм ул әйтте, тавышларның аермалыкларына, яңгыравышларына һәм телләргә карагыз. Һәм сез боларның барысыннан да барлыкка китерүче барлыгын аңларсыз. Ягъни тавыш, нинди генә тавышның төрле булуына, телләрнең төрле булуына кем барлыкка китерде боларны? Кем бар? Аллаһ барлыкка китерде. Хәтта шушы ниндидер тавыш бар икән, димәк, бу тавышны кеме бар? Чыгаручысы бар. Бу тавышны чыгаручысы бар. Бервакыт имам Әш-Шафигъдан сорадылар: "Әй имам, Аллаһның барлыгын син ничек исбатлыйсың?" Ул әйтте, Тут агачның яфрагы Аллаһның барлыгын исбатлый. Ничек иттереп? Аны корт ашаганда аннан ефәк була. Ягъни ефәк барлыкка килә. Тут агачын корт ашаганда нәрсә? Аннан ефәк барлыкка килә. Бал корты шул яфрактан серкә җыя һәм безгә бал бирә. Ә инде сыер шул яфракны ашый һәм сөт бирә. Бер тут агачы Аллаһ ясаган, шуны корт ашап кешеләр файдаланыр өчен нәрсә? Ефәк чыга. Бал кортлары шуннан бал җыялар һәм инде сыер шуны ашап кешеләргә сөт бирә. Һәм инде шушы табигатьне карасак, шушы җир шарын карасак, һәрбер нәрсә шушы э, имам Әш-Шафи китергән сыман кешелек өчен яратылган. Кеше һәрбер нәрсәдән файда ала. Бу җир шары, анда булган һәрбер нәрсә кешегә буйсындырган. Хәтта ниндидер зур-зур хайваннар, ерткычлар шушы кешегә буйсынган. Шушы агачлар, диңгезләр, балыклар йөзәләр. Кемнәр өчен? Кешеләр өчен. Күкләр килеп, яңгырлар ява. Кемнәр өчен? Кемнәр өчен? Кем өчен ява бу яңгырлар? Хайваннар өченме? Юк, шушы яңгырлардан үләннәр чыгып, шушы үләннәрне хайваннар ашап, кешеләр шуның белән ризыклансыннар өчен. Сөбханалла, шушындый нигъмәт белән Аллаһ безне чыгарган. Ничек кеше шуннан соң уйланмый? Ничек кеше шуннан соң үзенең башын бәрә-бәрә Аллаһка гыйбадәт кылмый? Шуңа күрә шушының белән бүген иншаллаһ бүген тәмамларбыз һәм инде дәресебезне, дәресебезне йомгаклап итеп әйтәбез. Кешегә уйланыр өчен үзенең тәненә карау да җитә. Үзенең тәненә карап уйланыр өчен дә җитә. Шушы күзләр, субханаллаһ. Шушы колаклар, җан, тән. Хәтта ашап нинди ләззәт алабыз, субханаллаһ. Ризык ашап нинди ләззәт алабыз. Йокыны карагыз сез. Йоклап кеше, йоклаганда кеше ләззәт ала. Йөргәндә кеше ләззәт ала. Ял итә, карый, көлә, елый. Сөбханалла, нинди нигъмәт. Һәм кеше шуңа күрә үзенең тәненә карап тагын э, уйланса, Аллаһка ышаныр өчен аңа бу җитә кала. Аллаһка ышаныр өчен инде аңа бу җитә кала. Ә инде кем инде Аллаһка ышанмый икән, аңа инде син мең дәлил китерсәң дә, ул Аллаһка ышанмаячак һәм шулай ук кешеләрне без дингә чакырганда нәрсә белән чакырырга кирәк? Коръән белән. Шу Аллаһның аятләре белән, пәйгамбәребезнең сөннәте белән. Субханак Аллаһумма бихамдик, әшһәду ан ла илаһа илля анта астагфирука ва атубу иләйк. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.